إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Barcha alamlarni yo'qdan bor qilib, bizlarni tarbiyalab, o'zining ko'pmagina sanasaq da sanab bitira olmaslik hurmatlarida, keng ne'matlarida yashatuvchi Rabbimiz Allah subhanahu va haq ta'alaga barcha maqtov va ulug'lovlarimiz, barcha hamd va ta'nalarimiz bo'lsin. Yerlarga da, ko'klarga da Allohning rahmati bo'lib kelgan, har qaysibizga suyukli bo'lgan, qadrli bo'lgan, hurmatli bo'lgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Allohning cheksiz salomlari, uning salovatlari ko'ngil turlarimizdan chiqqan duolarimiz har doim erishib tursin. Aziz qardoshlarım, Alloh taolo bizga bo'lak etib bergan umr ol shiltirab oqqan bir shishma kibik. Agarda shusha shiltirab og'ushi shishmaga ko'zingni tishirsang, bir niqadar mizgil qarab tursang, endi sening ko'zing tishgan suv ol endi olg'a tava ko'pdan ketgan bo'lib chiqar. Ham endi sen yamadan chiqqan suvga qaragan bo'lasan. Ham mana shuning kibik adamlarning umrlari bir to'xtamay oga. Ol akirnaymida, ol tezligi ortmaydi. Alloh taolo belgilagan tartib bilan bu dunyoga kimlardir kela, kimlardir bu dunyodan keta. Albatta yer ustida yangi kishining keluvi, bola tug'u, oilada, oilaning do'stlari, qardoshlari butunimiz uchun da zo'r shodlik. Agarda birimizning bolasi tug'sa, bu shodlik uning yuzina chiqa. Uning bilan birga biz da shodlanamiz. Uni tabrik etamiz, qutlaymiz. Ama izgi duolar qilib, barakatli bola so'raymiz. Agarda aramizdan birimizning yaqini, tug'ani, qardoshi ketib borsa, bu shodlik tugul. Bu qayg'u, bu sinov. Ham albatta uning qayg'usi yuzina chiqa. Ham biz da uning bilan birga qayg'uramiz. Uning yo'qoltgan tug'ani uchun izgi duo qilib, Alloh taoladan mag'firat so'raymiz. Lekin şu dunyodan ketib borgan har bir kishi ol bizga va'z qoldira. Kafa bil mauti wa'izan dedi. Va'zchi bo'larak, kishilarga va'z bo'larak o'lim o'zi da yetadi dedi. Ol bik zo'r va'z. Kimlarga motor tilda adabiy so'zlar bilan, Qur'on oyatlari, hadislar bilan va'z ko'nglina kirmay, hatto uning qotgan ko'nglina da o'lim va'zi kira. Chunki kimningdir o'limini eshitsak, qayerdir nindidir fojia bo'lganini aytsalar yangiliklarda, butunisining tanlari titrab qo'ya. Chunki o'lim ol shundan da zo'r va'z bo'lib tura. Ol zo'r g'ibrat bo'lib tura. Ko'pmagina bu dunyoda yashasang da Allah huzuruna baribir ko'shashaksin. Ko'pmagina jisang da bu dunyodan bo'sh qo'l bilan mol mulkatingni qoldirib, ammo o'zingning izgiliklaringni olib yoki gunohlaringni olib Robbing huzuruna qaytasan. Kullu nafsin za'iqatul maut dedi Alloh taolo. Har bir jon egasi ol ertamisinmi o'lim degan narsaning ta'min totib qorayashaq dedi. O'limning narsa ekanin ol bilashak dedi. O'lim har jon egasining da nasibi bo'lib tura.
кешенең кай вакыт гомере ничек кенә сузылмасын, үткән еллары күпме генә җыелмасын, үлем белән очрашасы көн барыбер килеп җитә. Үлем ул бусага, менә шушы ишек бусагасы кебек, аның аша һәр җан иясе атлап керә. Үлем җир вә күкләрнең хуҗасы бер, ул гына гыйбадәткә лаек, ул гына хак илаһ икәнен күрсәтә. Чөнки үзләрен бөек Раббы дип, үзләрен бөек илаһ дип, меңләгән, миллионлаган кешеләрне үзенә табындырган фиргауннар да үлделәр, үлем фәрештәсе белән килешә алмадылар, намрутлар да киттеләр. Жил, жив, будет жить дигән Ленин бабай да китеп барды, һаман җир кабул итми үзен. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә генә мәңге. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Куллу ман алейха фан." Җир өстендә булган бөтенегез дә фани. Бөтенегез дә китәчәк. Берегез дә калмаячак. Ва ябqa ваҗһу раббика зул җалали вал икрам. Раббыгызның бөеклек һәм хөрмәт иясе булган Раббыгызның йөзе генә мәңгелек ди. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, бөтенесе китә. Бер Аллаһ кына кала, ул гына мәңгелек. Үлем дигән нәрсә ул туганнарны айыра. Үлем хатыннарны тол итә, сабыйларны ятим калдыра. Үлем әллә нинди көчле күңелләрне сындыра, каткан бәгырле ирләрне дә елата. Үлем халыкларны, милләтләрне, өммәтләрне җимерә, барча ләззәтләрне юк итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер сүзендә ләззәтләрне үзүче үлемне күбрәк искә төшерегез диде. Иман иясе, кай вакыт безгә үлем турында уйлау күңелләргә хуш килмәсә дә, күп кешеләр үлем темасыннан, үлем мәсьәләсеннән чирканып, юк, сөйләмәле бу әйберне кирәкми дисәләр дә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үләсе көнегезне бер кайчан да онытмагыз. Бер кайчан да сез бу дөньяда мәңгелеккә килдек дип яшәмәгез. Аллаһ хузурына кайтасыгыз бар, шуны ешрак искә алыгыз диде. Үлем дигән нәрсә баштагы таҗларны да салдыра. Үлем дигән нәрсә әллә нинди югары тәхетләрдән бәреп, тартып җиргә төшерә, хәтта җиргә генә түгел, җир астына кертә. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Әйнәмә такуну юдриккумул маут, валау кунтум фи буруҗин мушайяда." Кая гына булсагыз да, кайда гына яшәсәгез дә, нинди генә ил булмасын, нинди генә җир булмасын, хәтта бийек каланчага менсәгез дә, башня, бийек каланчага менсәгез дә, үлем сезне менеп алыр диде. Үлем сезне эзләп табар диде. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, үлемнән качып булмый. Үлем бийек патшаларны да эзләп таба, аларны да буш кул белән калдыра. Халифа булган, Багдадта яшәгән Харун ар-Рашид әҗәл ятагында булганда, инде үлемен көтеп ятканда, ярдәмчеләренә үзен төрәсе кәфенлекне алып килергә куша. Минем киләсе киемемне карыйм әле ди. Һәм аның ярдәмчеләре кәфенлеген күтәреп киләләр. Шушы кәфенлекне күреп, Харун ар-Рашид елап җибәрә. Бик каты елый. Һәм шунда Хакка сүрәсенең 2 аятын укый. Ма агна анни малия, халака анни султания. Миңа ди байлыгым да файда китермәде ди. Күпме генә байлыгым булса да, үлем фәрештәсеннән ул мине коткара алмый ди. Халака анни султания. Менә патшалыгым да минем китте ди. Тамам. Күпме генә бай булса да, күпме генә кеше булса да, янәшәсендә хезмәтчеләре
биеп торсалар да, үлем фәрештәсе килә дә, ала да китә. Кая байлык, кая патшалык, кая дәрәҗә, кая хезмәтчеләр, кая салган йортлар, җыйган маллар, кая ул шибәр хатын, кая ул балалар, оныклар. Юк. Булышмады миңа җыйган малым, китте миннән патшалыгым дигән аятны укыды Һарун ар-Рашид үлер алдыннан. Без патша булмасак та, ул кадәр бәлки югалтыр малларыбыз күп булмаса да, без дә үзебезнең әҗәлебез турында уйларга тиешбез. Без дә көннәрдән бер көнне безгә дә вакыт килер. Үлем фәрештәсе җаныбызны алу өчен каршыбызга басыр. Шушы мизгел турында без һәр вакыт, һәр даим уйларга һәм әзерләнергә тиешбез. Узган җомгада инде һәрбер нәрсәнең сәбәбе бар. Ком бураны чыгып, һәрберегез дә ишеткәнсездер, Кәгъбә янәшәсендә зур кран авып, ничә дистә кардәшләребез үлем фәрештәсе белән очраштылар. Бөтен яңалыкларда әлбәттә шушы фаҗиганы күрсәттеләр. Чыннан да ул зур фаҗига, чыннан да үлем мәсьәләсе һәрберебезнең дә күңелгә тия, күңелгә керә, һәм әлбәттә сәбәпләре күптер. Кайдадыр кранны дөрес беркетмәгәннәр диделәр. Каядыр халыкны дөрес оештырмаганнар диделәр. Кемнәрдер соңгы 70 елда мондый давыл булганы юк иде дип тә акланырга тырыштылар. Ләкин җәмәгать, әлбәттә, әгәр дә фаҗига кемнеңдер үлүе, кемнеңдер ваемсызлыгы, җавапсызлыгы сәбәпле була икән, ул җәзасын алырга тиеш. Ул шәригатьтә дә, әгәр дә бер кеше нахакка икенче берәүнең канын түксә, аны үтерсә, казый каршында аның әҗәле җиткән бит инде дип аклана алмый. Казый аның үзенә дә үлем җәзасы билгели. Шәригатьтә шулай булды ислам җирлекләрендә. Шуңа күрә җавапсызлык кылынган икән, ул әлбәттә җавап бирергә тиеш. Ләкин җәмәгать үлүчегә килгәндә, кем үлем фәрештәсе тарафыннан кемнең җаны китте, тәне калды, инде үлүчегә килгәндә, ашыйсы ризыгың бетсә, кранны бик каты беркетеп куйсалар да, кран йыгылмаса, стена йыгыла. Стена йыгылмаса, идән җимерелә. Идән җимерелмәсә, баскыч сына. Баскыч сынмаса, башына кирпеч төшә. Кирпеч төшмәсә, таеп йыгылып башын бәрә. Ләкин үлем фәрештәсе килеп баскач, артында кәфенне күтәреп, аның ярдәмчеләре тизелгәч, ул туктале булмады бит дип ул кире кайтып китми. Ул барыбер кешенең җанын алып китә. Һәм җәмәгать, без сезнең белән кешеләрнең тормышлары тирәли әйләнгән күренешләр, ничек итеп менә шушындый фаҗигалар була, юлда һәлакәтләр, авариялар, ДТПлар була, ничек итеп гарасатлар була, ничек итеп кешеләргә авыру килә, кешеләр авырулардан үлә, кемдер рактан, кемдер башкасыннан, кешенең дөньядан ахирәткә күчүенең менә булар бөтенесе дә урысча әйткәндә второстепенный сәбәпләре. Булар төп сәбәпләр түгел. Кешенең бу дөньядан ахирәткә күчүенең төп сәбәбе безгә күренми. Калганнары аның сопровождающий, второстепенный сәбәпләр генә. Аллаһ субханаху ва тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Рум сүрәсенең 7-нче аятында: "Я'ламуна захиран минал хаяти дунья". Алар ди дөньяның тышкы рәвешен генә беләләр ди. Тышкы калыбын генә беләләр ди. Ва хум анил ахирати хум гафилун, ләкин алар ахираттан гафилләрдер ди. Әйе җәмәгать, адам баласы халатның тышын гына белә, һәм тышыннан гына чыгып фикер йөртә. Менә шулай булды, бу дөрес түгел ди, бусы дөрес дип хөкем чыгара. Ләкин асылда нәрсә бара? Кешеләр чыннан да ни өчен, ничек бу дөньядан китә? Ансы җәмәгать безнең күзебезгә күренми. Самолет йыгылгач та
бик күпләр сызландылар. Әлбәттә зур кайгы булды. Әле хәзер дә бу кайгыдан айнымыйча йөрүчеләр бар. Аллаһ ярдәм бирсен. Күпләр баламны шул көнне самолетка утыртмаган булсам, исән калган булыр иде. Әтиемне шунда җибәрмәгән булсам, исән калган булыр иде. Шул көнне юлга чыгармаган булсам, шулай эшләгән булсам дип, дини гыйлемнән ераграк булган кешеләр һаман әле үзләрен гаепләп яшәүләрен дәвам итәләр. Җәмәгать, Аллаһ Тәгалә аларга сабырлык бирсен. Әмма ләкин әгәр дә шул кичне шул самолетка утырып, шунда егылып халак булган кешеләр, әгәр дә алар поездга утырган булсалар, поезд ауган булыр иде. Автобуска утырган булсалар, яки автобус юл кырына чар иде, яки каршыдагы машина килеп бәрелер иде. Ләкин аларга инде Мәскәүдән Казанга исән кайтырга насип булмаган. Шуңа күрә әҗәл, Аллаһы Тәгалә билгеләгән вакыт, җәмәгать, ул килә. Һәм шушы үлем фәрештәсе килер алдыннан Аллаһ Тәгаләнең сәбәбен китерә. Аллаһ аларны самолетка җыеп куйган инде. Аллаһ Тәгалә аларны теге кимәгә инде җыеп куйган булган. Аллаһ Тәгалә аларны шушы автобуска инде тутырып куйган булган. Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгалә үзе җыя һәм үз хузурына үзе китерә. Һәм шушы вакыт җиткәч, әҗәлен беркем дә ашыктыра да, кичектерә дә алмый. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Фа-иза җаа аҗалухум ла ястахируна саатан ва ла ястaqдимун." Әгәр дә аларның вакытлары җитсә, кым сагатының соңгы бөртекләре төшсә, ашыйсы ризыклары бетсә, сулыйсы һавалары бетсә, тамам, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла ястахируна саатан ва ла ястaqдимун." Бер мизгелгә дә ашыктыра да, кичектерә дә алмаслар ди. Нәхл сүрәсенең 61-нче аяты. Һәм менә монда да җәмәгать төрле кешеләр төрле нәрсәләр сөйләделәр. Интернетта, газетларда төрле нәрсәләр яздылар. Инде мөселманнарны яманларга да тырыштылар. Кайберәүләр, менә ничек инде ул шулай, изгелек кылырга бар инде син шуннан соң, хаҗ кылырга, изге җирләр, менә ничек өеңдә ятсаң хәерлерәк бит дип тә хөкем чыгарырга тырыштылар. Җәмәгать, күп сораулар булды. Ни өчен Аллаһ Тәгалә үзенең йортына килгән бәндәләрен сакламаган? Нигә ул Коранны сынудан туктатмаган? Нәрсәдән Аллаһ аларны сакламаган соң? Әҗәлдәнме? Әҗәлне бит ул үзе җибәрә. Аллаһның фәрештәсе беркемгә дә тими, әгәр Аллаһның әмере булмаса. Күпләрен саклаган. Анда 60-70 кеше генә түгел иде бит. Анда меңләгән кеше иде. Кемнәрнең әҗәле җитмәгән, аларга Коран тимәгән. Кемнәрнең әҗәлләре җиткән, Аллаһ Тәгалә сәбәп чыгарып, аларны үз хузурына алган. Интернетта шул фаҗиганы телефонга төшереп, күп роликлар куйдылар. Хәтта шунда да җәмәгать менә шуны карап, күңелләр тетрәнә. Бер бабай тапочкасынмы, сумкасынмы калдырган. Шуны алырга килә. Шуны алып шул урында калса, менә безнең кешеләр әйтмешле, исән калыр иде кебек. Чөнки кран ул сумкага төшмәде. Шул сумканы алгач, кранның төшә башлавын күреп җигерә. Һәм туп-туры кран астына килеп баса. Һәм китеп бара. Менә шуннан соң ничек син әҗәл димисең? Шуннан соң син ничек тыныч кына үтеп барган әби, кранны да күрми, кулак ишетми. Әкрен генә китеп бара, артына шаплап кран килеп төшә, бер нәрсә эшләми. Аптырап кала, аңламый да. Менә шуңа күрә җәмәгать, Аллаһның әҗәле ул безне эзли. Ул безне таба һәм шуннан да ул кешенең, ана ул шунда сумкасын калдыру яки тапочкаен, ул кешенең өеннән, үз иленнән чыгып Мәккәгә килүе, шул вакытта мәчеткә баруы, шул вакытта алдан ук әзерләп тапочкаен шунда калдыруы, исенә төшеп шул тапочканы алып кулына алуы, кран төшә дип йөгереп китүе һәм кран астына басып шуны кабул итүе Аллаһның тәкъдирендә әлбәттә язылган. Һәм фәрештәнең исемлегендә аның да исеме бар. Шуңа күрә ул аннан берничек тә кача алмый, сәбәбе килә. Кемнедер Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгалә үлем фәрештәсе килүгә
хамир аракы мәҗлесләренә җыеп куя. Кемнәрнедер Аллаһ Тәгаләгә ширк кылу, күфрлек мәҗлесләренә җыя, кемнедер Аллаһ Тәгалә зина кылу кебек бузык җирләргә җыеп куя. Әмма бу бәндәләрен үйләреннән изге хаҗ сәфәренә чыгарды. Изге Мәккә җирләренә китерде. Үзенең Кәгъбәтулласы тирәсенә бастырды. Һәм шуннан соң гына фәрештәсенә бар, минем яраткан бәндәләремнең җаннарын алып кил миңа, алып кайт дип әмер бирде. Кемнедер Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә намаз укыганда җанын алды. Кемдер сәҗдәдә иде, кемдер тавафта иде, кемдер дугада иде, кемдер зикрдә иде, кемдер хаҗиларга, гомра кылучыларга хезмәт итеп йөрде, кемдер әле генә үзенең ихрамын урап Аллаһ Тәгалә йортына килеп, күңелләре тулып йөри иде. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә аларның җаннарын алды. Җәмәгать, бик күпләрдә шундый сорау туды. Миңа да шалтыратучылар булды. Рәсәйдән булмаганмы кешеләр? Юк, булмаган дигәч, шатланышып куйды. Аллаһка шөкер, безнең кешеләребез исән. Әлхәмдүлилләh, без миңа шатланабыз. Ләкин җәмәгать, шуны да онытырга ярамый. Рәсәйдә бер көнгә 6000-нан артык кеше үлә. Бер көнгә Рәсәйдә 6000-нан артык кеше үлә. Шуларның күпмеседер иши үлә. Шуларның күпмеседер урлаганда үлә, зина кылганда үлә, передозировкадан үлә. Кемдер инде, әлхәмдүлилләh, изгелектә үлә. Әҗәл килә, кемгәдер 6-да, кемгәдер 60-та, элек 600-дә дә үлүчеләр булды. Әҗәл барыбер килә, ләкин мөһим, җәмәгать, үлем фәрештәсе ничә яшьтә түгел, синең ни хәлеңдә килүе, ни гамәлеңдә һәм нинди урында килүе. Кардәшләребез өчен әлбәттә кайгырабыз. Әлбәттә борчылабыз, татар булмасалар да кайгырабыз. Рәсәйдән булмасалар да кайгырабыз, чөнки алар безнең туганнар, Пакистаннан булсалар да, Индиядан булсалар да, башка илләрдән булсалар да, Аллаһ Тәгалә шушы кардәшләребезне Раббым шаһидләрдән кабул итсен. Хаталарын гафу итсен. Кайгы төшкән туганнарына Аллаһ Тәгалә ныклык бирсен, сабырлык бирсен. Әмма ләкин күпләр белми торган, күпләр бүген аңлый алмый торган кайбер нәрсәләрне сезгә укып китәсем килә. Шушы нәрсәләр безләрнең күңелләребезгә бераз юаныч булырга тиеш, иншааллах. Күңелләребезне бераз юатырга тиеш. Шушы кардәшләребез Аллаһ Тәгалә хузурына күчтеләр изге вакытта, күчтеләр изге җирдән һәм күчтеләр изге гамәлдән, изге халәттән. Кардәшләребез вафат булды җомга көнне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Кайсы гына мөселман әгәр вафат булса җомга көнендә, яки җомга төнендә, Аллаһ Тәгалә ул бәндәсен кабер газабыннан имин кылыр" диде. Җомга көнне үлгән кеше бәхетлек шул. Җомга көнне үлү мөселман өчен ул изге үлем санала. Бу хадис Имам Ахмад Тирмизи риваятларында килде. Раббым шушы кардәшләребезне һәм гомумән җомга көнне вафат булган кардәшләребезне кабер газапларыннан башкаларында саклый күрсен. Икенчесе, кардәшләребез кран астында, җимерекләр астында калдылар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһ Тәгалә юлында үтерелгәннәрдән башка тагын 7 шаһид бар" диде. Беренчесе шума авыруыннан үлүче, ул шаһид китер диде. Суда батып үлүче мөселман шаһидләрдән китер диде. Үзенең үпкә авыруыннан, үпкәсе авыртудан үлгән шаһид булыр диде. Эче авыртып үлгән шаһид булыр диде. Янып үлгән пожарда шаһид булыр. Җимерекләр астында калып үлгән шаһид булыр. Бала табудан үлгән хатын-кыз шаһид булыр диде. Бу хадис Имам Ахмад, Абу Дауд, Ан-Насаи риваятларында килә. Шуңа күрә Аллаһыдан сорыйк, шушы фаҗигада, шушы җимерекләр астында сытылып үлгән кардәшләребезне Аллаһ Тәгалә шаһидләрдән кылсын. Шулай ук
шушы кардашларыбыз гурбәттә үлделәр. Ягъни гурбәт чит җир дигән сүз. Бар туган җир, үзеңнең яшәгән җирең, туганнарың, өеңдә үлү һәм бар чит җирдә үлү. Әлбәттә, күпләр хәтта әби бабайлардан ишеткәнем бар, дуга кылалар: "Я Раббым, үз өемдә үлсәме дип, үз җиремдә үлсәме дип." Ләкин бу дуга әле һәр вакытта туры килә микән дөреслеккә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр кеше туган җиреннән читтә, чит җирдә вафат булса, аның үлгән җире белән туган җирендәге араны үлчәрләр ди фәрештәләр. Һәм күпме ара булса, җәннәттән шуның кадәр урын бирерләр ди." Үлгән җире белән туган җирендә күпме ара булса, шуның кадәр җәннәттән урын бирерләр ди. Бу Ан-Насаи Ибн Маҗа риваятләрендә килгән хадис. 6-7 мең километр чакрым моннан урнашкан шушы җирләрне үткәннәр, машалла, халал малларын түләгәннәр кардәшләребез. Әгәр дә бу җирдән килсә, каядыр ул 1000 километр, каядыр 2000, каядыр 3000, каядыр тагын да күбрәк. Аллаһ Тәгалә менә шушы туган җирләреннән шушы Мәккәгә кадәр ничә чакрым булса, Раббым шуның кадәр, шуннан да арттырып, җәннәттә аларга хөрмәтле урыннар бирсә иде, я Раббым. Шулай ук җәмәгать, аларның тагын бер бәхетләре, алар гыйбадәттә үлделәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында ихрамга кирип, бер ир кеше диясенә утырып Мәккәгә килә. Һәм шунда диясеннән йыгылып, башы белән төшеп, аның умырткасы сынып үлә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы кешегә карый да, кыямәт көнендә ди, бу кеше Аллаһ каршына ләббәйкә кычкырып киләчәк ди. Ләббәйкә дип кычкырып, чөнки ул ләббәйкә дип килде. Һәм шул вакытта ихрамда үлде. Һәм ул кыямәттә иншалла бөтенесе кемдер нәрсәдер кычкырганда ул ләббәйкә дип Аллаһ Тәгаләгә мин синең каршыңда дип тәлбия әйтеп киләчәк. Бу хадис Бухари, Муслим риваятларында килә. Һәм шулай ук икенче бер хадистә намаз укыганда үлү, ураза тотканда үлү, хаҗ кылганда, садака биргәндә үлүчеләр Аллаһның җәннәтендә булырлар дигән хадислар да бар. Раббым шушы кардәшләребезнең, Раббым иншалла урыннарын җәннәттә кылсын. Аларның гаиләләренә, аларның балаларына, әти-әниләренә, кемнәр балаларын югалткан булсалар, анда инде балалар да булды. Раббым аларга ныклык, сабырлык һәм әҗр савапларын насыйп әйләсен. Инде безнең кардәшләребезгә дә изге җирләрдә изге гыйбадәтләр кылып, безнең хузурыбызга иншалла исән-сау кайтып җитүләрен Раббым насыйп итсен. Берничә сүз урысча. Сегодня, дорогие братья, хочу напомнить вам об одном великом дне, который очень часто под тенью другого великого дня мы оставляем без внимания. Многие из нас знают, что такое 10-й день Зуль-Хиджа. Это день Курбан. Айд-уль-Адха, праздник жертвоприношения. Но многие братья и сестры, они недооценивают истинную ценность дня 9-го Зуль-Хиджа, который приходит до Курбан-Байрама. Это день Яумуль-Арафа, Арафа. Это день, когда Всевышний Аллах сделал свою религию полноценной, усовершенствовал свою религию и завершил для нас свою милость. Как-то раз один иудей подошел к Умар ибн аль-Хаттабу и сказал: «Я амируль му'минин, о повелитель правоверных, вы в Коране своей книге читаете один аят. Если бы этот аят был ниспослан нам, а не вам, иудеям, а не мусульманам, то мы бы, иудеи, сделали этот день своим праздником. Мы бы радовались, у нас бы этот день был праздник, если бы нам был ниспослан этот аят». Вот как мы недооцениваем аяты Всевышнего Аллаха. И тогда Умар ибн Хаттаб спросил: а что это за аят, который мы читаем?
Иудей ответил: это аят «Аль-яума акмальту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати». Этот аят «Сегодня я довел до полноценности, усовершенствовал для вас вашу религию и исполнил обещанную вам милость свою и одобрил для вас ислам как религию». И тогда Умар ибн Хаттаб воскликнул: мы знаем, что это за день, и мы даже знаем то место, где был ниспослан пророку, саллаллаху алейхи вассалям, этот аят. В этот день он стоял у Арафа, то есть это был день Арафата, и это была джумга, это была пятница. Поэтому этот день, Яумуль Арафа, действительно великий день, когда Аллах Тааля усовершенствовал для нас нашу религию и был доволен нами, как мусульманами. И сунна пророка, саллаллаху алейхи вассалям, призывает нас в этот день ради довольства Всевышнего Аллаха поститься. Это есть добровольный пост для тех, кто не находится в хаджи. Поэтому, если в этот день наши братья и сестры, кому-то, машаллах, посчастливилось быть в этот день действительно там, где был пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда не спосылался этот аят, и, иншаллах, они с утра до вечера будут взывать к Аллаху с дуа, с мольбами, то мы, весь мусульманский мир, который не там, машаллах, следуя сунне пророка, мы должны в этот день поститься. Это сунна. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: этот день служит искуплением грехов прошедшего года и будущего года. Иншаллах, 2 года прегрешений Аллах милостивый, прощающий, может простить нам за 1 день поста. Этот хадис в сборнике имама Муслима. Поэтому я, как имам, в первую очередь призываю себя, свою семью, а потом вас всех и ваши семьи почтить этот день и, следуя сунне пророка, давайте сегодня же сделаем намерение, в планах уже все составим, сделаем так, чтобы в этот день все мы были, иншаллах, на посту и не лишать себя этой великой милости. Поэтому призываю вас поститься в этот день. Очень многие братья даже не знают, что в этот день надо поститься. К сожалению, очень многие братья и сестры просто недооценивают действительно ценность этого дня. И Яумуль Арафа, день Арафа, это день прощения грехов, и это день освобождения от огня. Мы не должны забывать об этом. Посланник Аллаха сказал: нет такого дня, в котором Аллах освобождал бы от огня рабов больше, чем день Арафа. Наибольшее количество рабов Аллах освобождает от огня именно в день Арафа. И воистину Аллах приближается и затем хвалится своими рабами перед ангелами, говоря: что же они хотят от меня? Миллионы наших братьев и сестер, они соберутся в этот день, в следующую среду, это 23 числа будет в долине Арафа, и с утра до вечера будут совершать намаз, падать ниц перед Аллахом, со слезами на глазах будут взывать к Аллаху, просить прощения за себя, за нас, иншаллах. Поэтому Аллах, субхану ва тааля, будет хвалиться перед ангелами, называя имена этих рабов, говоря: посмотрите на моих рабов. Аллах скажет ангелам: взгляните на моих рабов, они пришли ко мне, потрепанные, уставшие, покрытые пылью. И Аллах Тааля будет прощать им грехи и освобождать их от огня. Поэтому давайте в этот день, иншаллах, чтобы еще раз приукрасить этот день, иншаллах, давайте вместе организуем ифтар только для мужчин, потому что возможности у нас будет, подготовка идет к следующему дню, Курбан Байраму. Поэтому кто придет на Ахшам, иншаллах, на Магриб, после Магриба мы приготовим плов. Поэтому давайте, иншаллах, придем на Магриб, поучаствуем в этой трапезе, вспомним Рамадан. И если кто хочет поучаствовать в организации стола, тоже милости просим, обращайтесь, иншаллах.